Әбием намаз укый. Бу мизгилдә ул күңеле, уйлары, бүтін барлыгы белән бездән еракта. Сөялле куллары белән ничәмә кат ышкып юган гәрәбәдәй сары өй бүрәнәләре дә, күзләрне чагылдырырлык кардай ак пәрдәләр илгән якты тәрәзәләр дә, бала чагы һәм авыр яшьлек елларының телсез шаһиты, күкеле иске сәгать тә аның өчен юк. Әйтерсеңлә, бу олы җиһанда бер ялгызы калып, әбием Ходай белән серләшә. Ап-ак болыт өстендә, ак фәрештә, ап-ак намазлык өстендә, ак яулыклы, ак күлмәкле татар карчыгы. Әбием онытылып намаз укый. Әллә яулыгының аклыгыннан, әллә күңел софлыгыннан нурлар шәшеп торган мөләем йөзе бу минутларда биниһая изгелекнең нәк үзе. Картайгач та матурлыгын югалтмаган батынкы зур күзләре йомык. Гомерендә бер тапкырда әшәке сүз әйтер өчен ачылмаган иреннәре әкрен генә кыймылдый. Әби Ходай белән сөйләшә. Минем дә аңа кушыласым, ғәҗәеп моңлы көнчыгыш аһәңнәре яңгыраган тылсымлы дуга сүзләрен кабатлыйсым килә. Ләкин кызганыч, аңламыйм. Мин Аллага ышанмыйча сүрәтләргә табынган, үз халкының данлы да, фажигале дә тарихын белми үскән бәхетсез бүген вәкиле. Безнең табыныр затыбыз, таяныр ноктабыз юк шул. Үз кыйбласын бер кайчанда югалтмаган әбием онытылып намаз укый. Я Хода, 20-нче гасырның канлы еллары, рәхимсез сугышлары шаһиты булган, мәрхәмәтсез ачлык, ялангычлыкны артыгы белән татыган, мул рәхәт тормышны бары хыялында, төшләрендә генә күргән әбием сиңа ялвара. Беренче һәм соңгы мөхәббәте, никахлы насып ярын, бер-бер артлы якты дөньядан китеп барган йөрәк парәләре, 8 баласын югалткан тол хатын һәм бәхетсез ана синнән ярлыкауны сорый. Гомеренең бер көнендә эшсез үткәрмәгән, хәләл хезмәте белән көн күргән, фани дөньяда исән имен яшәвенә шөкер иткән сабыр карчык сиңа рәхмәт укый. Ачык йөзле, ак яулыклы, тыйнак татар әбиләре, күктән иңдерелгән изге фәрештәләр, әллә соң сез үзегезме? Җиребезне иблис тукымнары басып алган, үзебез михрбансыз, имансыз бәндәләргә әйләнгән гөнаһ тулы бу заманда күңелегезне саф, җаныгызны пак саклап калган өчен алдыгызда баш иям. Дугаларыгыз кабул булсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллахи раббил галамин. Эр-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настагин. Ихдина сиратал мустaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.